те активисты, которые вот здесь, их должно быть очень много. Доброцентр Форпост алдынгылар хәрәкәте яшь активистлар өчен мөһим көн якынлашты. Аларның уку елы дәвамындагы эшчәнлекләренә йомгак ясалды. Помимо учебного процесса вы еще умеете... Укудан тыш сез башка юнәлешләргә дә вакыт табарга тырышасыз. Җәмгыять эшендә актив катнашасыз, дусларга, шулай ук мохтаҗ кешеләргә ярдәм итәсез. Бу бик мөһим эшләр. Без яхшылык белән бүлешәбез, дия Айзат Гайнуллин. Бер ел дәвамында ул Мәшкәрә мәктәбенең алдынгылар хәрәкәте җитәкчесе булып тора. Әлеге берләшмәгә йөрүчеләр Айзат җитәкчелегендә әби-бабайларга территория җыештыруда булышалар һәм мәктәп территориясын чистарталар. Минем уйлавымча, бу бик кирәк әйбер, чөнки ул үзенең иленә, үзенең авылыңа күпмедер барыбер яхшылык китерәсең. Безнең Мәшкәрә урта мәктәбендә барлыгы 10ннан артык кеше шушы движение первыхта катнаша. Һәрберсенең үзенең эше бар. Быел Форпост яшьләр патриотик хәрәкәте махсус конкурс игълан иткән иде. Ул грант акчалары хисабына оештырылган. Конкурска җибәрелгән видеоларның барысы да патриотизм темасына багышланган. Аларның эшләрен без жюри әгъзалары белән бергә карадык. Шулар арасыннан 6 урын биргәдек, ике юнәш буенча һәм берсе аның безнең бер юнәш безнең приз симпатия булды. Бүгенге көндә һәрбер мәктәптә дә отрядлар эшли, һәм аларның эшләре дә төрле юнәлештә алып барыла. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов, Кукмара яңалыклары.